Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 5 июнь пәнҗешәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trt.dinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшырубызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия илбашы Рәҗәп Тайып Эрдоğan Иран дәүләт башлыгы Месут Пезешкиян белән телефон аша сөйләшү үткәрде. Анда ике ил арасындагы мөнәсәбәтләр, региональ һәм глобаль тәрәккыятлар турында фикер алыштылар дип белдерә Төркия илбашы идарәсенең элемтә бүлеге. Чәршәмбе көнне булган бу сөйләшүдә Эрдоğan Төркиянең Иран белән мөнәсәбәтләрне киләчәктә тагын да ныгытырга теләвен белдерде. Эрдоğan шулай ук Пезешкиянга Корбан бәйрәме уңаеннан тәбрикләрен дә җиткерде. Хамас Вашингтонның БМО иминлек шурасында Газида утны туктату чакыруы белән чыккан проектны вето итүеннән соң АКШны кискен рәвештә тәнкыйтьләде. Фәләстин төркеме бу адымны Израильнең фәләстинлеләргә карата башкарган геноцидына ачык яклау дип бәяләде. Хамас кискен сүзләр урын алган белдерүендә АКШның бу вето карарын әдәпсез дорфа дип белдереп, бу хәрәкәтне халыкара хукукны тулысынча санга сукмау дип бәяләде һәм моның кан куюны туктату тырышлыкларына комачаулавын әйтте. Израиль саклану министрлыгы мәгълүматларына караганда, Газзага карата дәвам итүче хәрби һөҗүм белән бәйле рәвештә халыкара тәнкыйтьләр артуга карамастан, Израиль хәзергә чаклы иң зур, якынча 15 миллиард доллар күләмендәге берничә саклану килешүенә кул куйды. Бу килешүләр Газзадагы һөҗүмнәре һәм төбәктәге гуманитар кризисның тирәнәюе аркасында Израиль глобаль ачу нәфрәткә дучар булган вакытта тормышка ашырылды. Килешүләрнең яртысыннан күбрәге Европа илләре белән имзаланган. Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин АКШ илбашы Дональд Трампка Мәскәүнең Украинаның соңгы дрон һөҗүмнәренә, аеруча Русия аэродромнарына башкарылган һөҗүмнәргә җавап бирәчәген җиткерде. Телефоннан сөйләшүнең детальләре белән уртаклашкан Трамп Украинаның аэродромга да торган Русия эшкычларына карата һөҗүме һәм ике якның дәвам итүче башка һөҗүмнәре турында сөйләшүләрен әйтте. Трамп Путинның аэродром һөҗүмнәренә Русияның җавап кайтарачагын ачык рәвештә әйтүен белдерде. Авропа Берлеге кайбер санкцияларны гамәлдән чыгарганнан соң Сүриянең иҗтимагый һәм икътисади яктан торгызылуына ярдәм итү максатында 200 миллион доллар күләмендә ярдәм бирәчәген җиткерде. Бу ярдәм дәүләт оешмаларын ныгыту, төп хезмәтләргә ирешү мөмкинлеген яхшырту һәм җирле икътисадларны җанландыру өчен кулланылачак. Авропа Берлеге бу акчаның мәгариф, сәламәтлек саклау, авыл хуҗалыгы һәм энергетика өлкәсендә җәмгыять проектларын финанслау өчен кулланылачагын белдерә. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШ илбашы Дональд Трамп киң кырлы яңа сәяхәт тыюларын үз эченә алган яңа карарнамәгә кул куйды. Бу карарнама 10ннан артык ил ватандашларына АКШка киреүне тыя һәм тагын берничә илгә истәмә чикләүләр кертә. Чәршәмбе кичендә имзаланган бу карарнама дүшәмбе көнне гамәлгә керәчәк. АКШка киреү тыелган илләр түбәндәгеләр: Әфганстан, Мьянма, Чад, Конго Җумһурияте, Экваториаль Гвинея, Эритрия, Гаити, Иран, Ливия, Сомали, Судан һәм Йемен. Моннан тыш Бурунди, Куба, Лаос, Сьерра Леоне, Тога, Төркмәнстан һәм Венесуэладан килүчеләргә дә катгый чикләүләр кертелә. Трамп бу карарнама турында "Мин АКШның һәм халкыбызның милли иминлеген һәм милли мәнфәгатьләрен яклау өчен чаралар күрергә тиешмен" дип белдерде. Ак йорт бу юлы илләрнең ни өчен сайлануы турында нинди дә булса аерым сәбәп күрсәтмәде, әмма рәсми затлар бу исемлекнең иминлек бәяләүләре һәм АКШның тикшерү процедураларына туры килү нигезендә төзелүен белдерде. Трамп дөньяда янаулар арта барган сайын башка илләрнең дә бу исемлеккә кертелә алуын әйтте.
Русияның Украинаға һөҗүме Трамп Путинга шалтыратканнан соң берничә сәгать узуга булды. Рәсми чыганак белдергәнчә, һөҗүмдә ким дигәндә 5 кеше һәлак булды, 6 кеше яраланды. Төбәк губернаторы Вячеслав Чауш белдергәнчә, Русияның төньяк Украинадагы Прилуки шәһәренә оештырган дрон һөҗүмендә ким дигәндә 5 кеше, шул исәптән 1 яшьлек бала гомерен югалткан. Чаус һөҗүм нәтиҗәсендә тагын 6 кешенең яралануын һәм хастаханәгә салынуын әйтте. Ул пәнҗешәмбе иртәсендә 6 шахид тибындагы пилотсыз очу аппаратының Прилуки шәһәрендәге торак пунктларга килеп төшүен һәм йортларга зур зыян салуын белдерде. Берничә сәгатьтән соң Көнчыгыш Украинадагы Харьков шәһәренә булган тагын бер Русия пилотсыз очу аппараты һөҗүмендә 17 кеше яраланган. Алар арасында балалар, авырлы хатын-кыз һәм 93 яшьлек бер хатын-кыз да бар. Бу хакта төбәк башлыгы Олег Синегубов Телеграмда хәбәр итте. Шәршәмбе көнде Һиндстанда COVID-19 белән бәйле 4300 яңа актив очрак теркәлгән дип хәбәр итә хөкүмәтнең махсус күзәтү сәхифәсе. Омикрон вариантының субвариантлары таралуын дәвам итә. Һиндстанның көньяк штаты Керала иң зур зыян күргән җирлек, чөнки шәршәмбе көнне анда 1373 актив очрак теркәлгән. Финанс үзәге Мумбай урнашкан Махараштра штатында исә 510 актив очрак теркәлгән. Соңгы 24 сәгать эчендә илдә бу авырудан 7 кеше вафат булган. Бу исә быелгы үлем очракларын 44-кә җиткерә. Махараштра һәм башкала Дели кебек башка штатларда да инфекциялар саны артуы күзәтелә. Шулай да Һиндстанның иң зур медицина оешмасы булган Һиндстан медицина тикшерүләре шурасы узган атнада бу дулкынның күбесенчә омикрон субвариантлары белән бәйле булуын һәм инфекцияларның гомумән җиңел үткәнен белдерде. Һиндстан медицина тикшерүләре шурасы хәзерге вакытта борчылырга сәбәп юк дип белдерде һәм вазгыятьнең контроль астында булуын әйтте. Сәламәтлек министры Пратар Жатпаев узган атнада халыкны тынычландырып, хөкүмәтнең теләсә нинди мөмкин хәлләргә әзер булуын белдерде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Бүген 5 июнь халыкара мохитны саклау көне. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сәнәгать өлкәсендә барлыкка килгән тараккыятлар табигать һәм тирә-як мохитның элеккедән дә зур тизлек белән пычрануын китереп чыгарды. Үз кулы белән үзен юкка чыгаруын аңлаган кешелек дөньясы. Шунда үзен яңарта алучы дөньяның табигый тигезлеген бозуын авайлап алды. Бу аң белемнең үсүе табигать тигезлеген саклауга караган аң белемне дә үстерде. Сәнәгать корылмалары, автомобильләр һәм һәртөрле калдыкның тирә-якка зыян салмыйча кабат эшкәртелү өчен акыллы шишелешләр туа башлады. Дәүләтләр халыкара оешмалар аралашчылыгы белән дөньяны саклап калу өчен шишелешләр эзли. Киләчәктә кешеләрнең чиста мохитта яши алуы өчен кулыбыздан килгәнне башкарырга тиешбез. Тирә-як мохитны саклап, пычратмыйча яшик. Төркиянең тышкы сәясәте. Мөхтәрәм тыңлаучылары, Төркиянең тышкы сәясәте исемле тапшыру тизмәбезнең чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Бүгенге тапшыруыбызда Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фиданның Русиягә сәфәре һәм Төркия-Русия мөнәсәбәтләренең стратегик анализына тукталырбыз. Игътибарыгызга халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең аңлатмасын тәкъдим итәбез. Төркия Җумһурияте тышкы эшләр министры Хакан Фидан 26-27 май көннәрендә Мәскәүгә ясаган сәфәре кысаларында энергетика, саклану, сәүдә һәм Сурия белән Украинадагы региональ кризислар кузгатылды. Энергетика өлкәсе Төркия-Русия мөнәсәбәтләрендә бәлки дә иң көчле багана булып тора. Министр Фидан да энергетика мәсьәләсенең ике ил хезмәттәшлегенең мөһим нигез ташларыннан берсе булуын ассызыклап, Русия тарафыннан төзелүче Аккое атом төш үзәк станциясы проектын һәм табигый газ белән тәэмин итү мәсьәләсен Путин белән җентекле рәвештә карауларын ачыклады.
Табигый газ хезмәттәшлеге исә Төркия-Русия мөнәсәбәтләренең икенче критик үлчәме. Русиянең тәкъдиме белән көн тәртибенә килгән табигый газ сәүдә үзәге проекты Төркияне региональ энергия базасына әйләндерә ала. Соклан өлкәсендә Төркия белән Русия арасындагы хезмәттәшлек соңгы елларда халыкара көн тәртибендә киң яңгыраш тапты. Аеруча Анкара җитәкчелегенең НАТО берлектәшләреннән ала алмаган һава саклану системасы ихтыяҗын канәгатьләндерү өчен 2017 елда Русиядән С-400 ракеталарын сатып алуы Вашингтон җитәкчелеге белән мөнәсәбәтләрендә давыллы чорга китерде. Төркиянең С-400 ракеталарын алуы АКШ белән берничә елга сузылган кризисны тудырып, Анкара җитәкчелегенең F-35 программасыннан чыгарылуына һәм АКШның чикләүләренә дучар калуына сәбәпче булды. НАТОга әгъза ил буларак Төркия саклану өлкәсендә Русия белән якынайганда берлектәшләрнең дә борчуларын бетерергә тырыша. Анкара җитәкчелеге Русиядән алынган системаларның НАТО аскырмасы белән интеграцияләнә алынмаячагын һәм иттифакка зыян китерү ниятле булмавын күп тапкырлар белдерде. Анкара үз куркынычсызлыгын ныгытканда Көнбатыштан да акыллы карар тәкъдимнәрен көтә, югыйсә альтернативаларны сайлауның табигый хакы булуын җиткерә. Русия Төркиянең иң зур сәүдә партнерларыннан берсенә әйләнде. 2024 елның гыйнвар-октябрь айларында Төркиянең Русиядән импорты 35 миллиард ярым долларга җитеп, Русиянең Кытайдан соң икенче зур тәэмин итүчесе булуы ачыкланды. Бу күренешне аеруча табигый газ, нефть һәм бодай кебек критик товар сәүдәсе барлыкка китерә. Туризм керемнәре һәм подрядчик проектлары да Төркиянең Русия белән икътисади багларын ныгыта. Чикләүләр вакытында Мәскәү җитәкчелеге өчен Төркия сәүдә трахеясы булды. Анкара җитәкчелеге исә үз икътисадын җанландыру һәм Русия базарындагы форсатларны бәяләү максаты белән бу ачык ишектән файдаланды. Бу прагматик тотыш ярдәмендә төрек экспортчылары Русия базарында мөһим пайлар алды. Русияле туристлар Төркия икътисадына миллиардларча доллар казандырды. Барыбер сәүдәдәге якынаю да проблемасыз түгел. Шул рәвешле Төркия Русия сәүдәсендә форсатлар булганы кадәр Көнбатышның икенче чикләү риск да бар. Төркия бер яктан Русия белән сәүдәне милли мәнфәгатьләре өчен максимумга чыгарырга тырыша. Икенче яктан да бу мөнәсәбәтнең АКШ һәм Европа белән икътисади багларны үзмәве өчен тырышлык куя. Мәскәүгә сәфәрендә Сүрия мәсьәләсе төп көн тәртибе маддәләреннән берсе иде. Министр Фидан һәм вазифадашы Сергей Лавров Сүриянең җир бөтенлеге һәм берлегенең саклануы өчен бергә эшләү юлламасын ясадылар. Сүриядәге ике көчнең яңа чорда илнең нормальләшүе һәм террорчыларның юкка чыгарылуы кебек уртак максатлары бар. Хакан Фидан сәфәренең иң критик үлчәмнәреннән берсе дә Украина-Русия сугышы кысаларындагы инициативалар иде. Төркия сугыш башланганнан бирле арадашчылык роле белән алгы планда булды. Мәскәү һәм Киев җитәкчелекләре белән сөйләшә алучы сирәк уенчылардан берсе иде. 2025 елда исә Төркия бәрелешне туктатачак дипломатик шишелеш эзләнүләрендә янә үзәктә. Сәфәр вакытында уңай тәрәккыят буларак Русия ихтималлы яңа сөйләшү туры өчен Кабат Истанбулга юнәлде. Сергей Лавров икенче тур Русия-Украина сөйләшүләрен Истанбулда үткәрергә теләвен ачыклады. Анкара җитәкчелеге НАТО әгъзасы буларак Украинаның җир бөтенлеген хуплый. Шул ук вакытта Мәскәү белән диалогны да үзмичә тигезлек сәясәтен оста итеп алып барырга тырыша. Шуның өчен Киев һәм Мәскәү җитәкчелекләрендә ышаныч тудырган Төркия сугыш беткән чиракта куркынычсызлык мәсьәләсендә сүз иясе булуны максат итә. Төркия министрының Мәскәүгә сәфәре белән символлашкан барыш Төркиянең күп яклы тышкы сәясәт аңлаешын күрсәтә. Энергетикадан алып саклану өлкәсенә, сәүдәдән алып дипломатиягә кадәр сузылган киң диапазонда Русия белән мәнфәгать нигезле партнерлык корган Анкара җитәкчелеге икътисадын һәм стратегик халәтен көчәйтүне максат итеп куя. Бу мөнәсәбәт Төркиягә глобаль һәм региональ мәсьәләләрдә тагын да күп сүз иясе булуны һәм бәйсез эш башкаруны казандыра. Көнбатыш белән традицион иттифак тигезлеген дә сынай. Иң мөһиме тигезлек сәясәтенең яхшылап алып барылуы һәм Төркия-Русия хезмәттәшлегенең Көнбатышка каршы күчәргә әйләнмичә милли мәнфәгатьләр өчен дәвам итүе.
Türkiye өз мәнфәгатьләрен беренче урынга куйган бу тигезләмә белән уңышлы рәвештә җитәкли алса, күп кытыплы дөнья тәртибендә көнбатыш һәм көнчыгыш белән сөйләшә алучы, элемтә коручы региональ көч булачак. Хөрмәтле тыңлаучылар, сез халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе атнада күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиягә татар һиҗрәтенә багышланган тапшу тезмәбезнең моннан алдагы чаралышында Фатих Кәрименең тормыш юлы хакында әйтеп узган идек. Тапшыбызның бүгенге 23-нче бүлегендә исә аның иҗаты турында мәгълүмат биреп китүне кирәк дип уйлыйбыз, чөнки Кәриме үзеннән соң бай иҗат мирасын калдырган бер шәхес. Фатих Кәрименең беренче әдәби әсәре «Бер шәкерт илә бер студент» дигән беренче хикәясе 1899 елда басылып чыга. Шуннан соң аның бер артлы Җиһангир Мәхтүмнең авыл мәдрәсәсендә укуы, Гали хәлфә, Солтанның агышкы, Телсез хатын, Хыялмы, хакыйкатьме, Салих бабайның өйләнүе һәм башка хикәяләр Мирза кызы Фатима исемле повесты дөнья күрә. Бер шәкерт илә бер студент повестында язучы гротеск ярдәмендә кадимче муллаларның наданлыгын сүрәтли. Вакыйга шәрехне өйрәнүче урыс студентының Бухарада белем алган татар мөдәррисе белән пароходта курган әңгәмәләре тирәсендә бара. Мөдәррис студентның гарәп, фарсы һәм төрек телләрендә биргән гади сорауларында аңламый. Кадимчелек душманы буларак Кәриме аларның наданлыгын күпертеп күрсәтә һәм шуның аркасында мусульман руханиларының катгый тәнкыйтенә дучар була. Нуретдин хәлфә повестында да Кәриме кадими мулла образына мөрәҗәгать итә. Фатих Кәриме көпчелек әдәби әсәрләрендә җәдидчелек идеологиясын яклап, кадимчелекне тәнкыйть итә. Кәриме сәяхәтнамә, юл хатирәләре жанрында язылган берничә китап авторы буларак та билгеле. Авропа сәяхәтнамәсе китабында ул 1899 елдагы Шакир Рәмиев белән бергә Авропага булган сәяхәте турында яза. Татар һәм Авропа халыклары көнкүрешен һәм мәдәниятен чагыштыра, соңгыларының уңышларына сокланып карый. Татарның артта калуын, уку системасын үзгәртергә, укыту программаларына дөньяви фәннәрне кертергә теләмәү белән аңлата. Аның бу китабы сәяхәттән 3 ел үткәч 1902 елда Петербург шәһәрендә басылып чыга. Югарыдагы фикерләр аның 1903 елда Бакча сарай шәһәренә Тәрҗеман газетының 20 еллыгын бәйрәм итәргә барганда алган тәэсирләре чагылыш тапкан, Кырымга сәяхәт китабында да чагылыш тапкан дип әйтергә мөмкин. Кәрименең бу әсәре Оренбург шәһәрендә 1904 елда дөнья күрә. Бу әсәрдә Рәсәй мусульманнарының Тәрҗеман газетына никадәр әһәмият биргәннәрен күрергә мөмкин. Кәриме татар дөньясына тәрҗемәләре белән дә таныла. Ул рус, француз, төрек телләрендәге фәнни, популяр әдәбиятны,
татар теленә тәрҗемә итә. Фатих Кәриме Польша язучысы Путиковичның дөньядагы 30лап халыкның тормышы һәм көн күрешенә багышланган брошюраларын тәрҗемә итә. 1917 елдан соң Ленин, Шәрқият һәм ислам белгече Бардольд хезмәтләрен тәрҗемә итә. Фатих Кәриме бары тик әдәби әсәрләр яки тәрҗемәләр авторы гына түгел. Ул тарих, география, педагогикага караган дәреслекләрне әзерли. Аның Мөхтәсар географияның кыскартылган курсы исемле әсәре 1899 елда мөгаллим вә мөрәббиләргә рәхнәмә, укытучылар вә тәрбиячеләр өчен кулланма исемле китабы Оренбург шәһәрендә 1902 елда Мөхтәсар тарихы гомуми, кыскартылган гомум тарих исемле тарих китабы Оренбург шәһәрендә 1911 елда дөнья күрә. Язмадан да күренгәнчә, Фатих Кәриме Вакыт газетында баш мөхәррир булу белән бергә хикәяләр яза, татар укучыларында чит халыкларның әдәбияты белән таныштыру өчен татар теленә төрле фәнни һәм популяр әсәрләрне тәрҗемә итә. Шулай ук ул мәктәп һәм мәдрәсә шәкертләре өчен төрле дәрес китаплары әзерли. Кәрименең бай мирасы арасында Истанбул мәктәпләре мөһим урын алып тора. Бу хакта исә алдагы язмада тулырак тукталып узарбыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру тезмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. اینجا آنکارا، رادیو صدای ترکیه. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdje Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es la voz de Türkiye. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Тюркия. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye رادیو دا. خصوم Türkiye زاین رادیو گایانه. Eterşehir Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлык кыска толкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.